Бүгін башқалабыдың Милли музейінде Игорь Никифоровтың шәп күргәзмәһе ачыла. Уны күргәгез киләме? Ой, әйдәгез бергәләп танышайык. Күргәзмәдә төрле экспонаттар урын алган. Орның һәрберһе зур мәгънәгә ия. Автор бәләкәй генә детальләр аша үзенең ни тиклем хәләтле икәнен исбатлай. Был сагу күргәзмәлә гадәти булмаган, шул ук вакытта ябай скульптураларда очратырга мөмкин. Бына мәсәлән, башкорт легендалардан геройдар. Шулай ук монда машиналар, самолетлар һәм вертолетларның модельләре бар. Күргәзмә бушка гына икенче караш дип аталмай. Автор ысынлап та ябай гына әйберләргә яңаша караш булдыра. Игорь Никифоровның шәп күргәзмәһе февраль айына тиклем эшләйсәк. Билетларны Пушкин карта менән дә алып була. Кызыклы һәм мавыктыргыс был күргәзмә беркемдә дә битараф калдырмаячак. Дуслар, һез дә буш вакытыгызда килеп карагыз. Артур Рамазанов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәрсен.